Изге китаптан алынган тарих. Аллаһының Ибрам белән бөек килешүе. Аллаһы кешеләрнең сөйләшү телләрен бутаганнан соң, аларны барлык җир йөзенә тараткан. Ул вакытта Ибрам исемле пәйгамбәр яшәгән. Ибрамның Сарая исемле бик шибәр хатыны булган. Кызганычка каршы, аларның балалары булмаган. Чөнки ул балага уза алмаган. Ибрамга 75 яшь тулгач, Аллаһы аңа әйткән: Үз илеңне, туганнарыңны, йортыңны калдырып, мин күрсәтәчәк җиргә бар. Мин синең исемеңне данлап, синнән бөек халык барлыкка китерәчәкмен. Сине фатихалаган кешене мин дә фатихалармын, ә синне каргаган кешене мин дә каргармын. Һәм син җир йөзендәге барлык халыклар өчен фатиха булырсың. Аллаһы сүзен тыңлап Ибрам, хатыны Сарая, туганнан туган энесе Лут, хезмәтчеләре һәм барлык мал-туарлары белән күчеп киткәннәр. Алар Аллаһы күрсәткән кәнгән җиренә килеп урнашканнар. Ул бүгенге Исраил иле. Шул вакытта Аллаһы Ибрамга әйткән: Бу җирләрне мин сиңа һәм нәселеңгә бирәчәкмен. Шул урында Ибрам Аллаһыны хөрмәт итеп, рәхмәт бүләкләре китергән. Вакыт үткәннән соң, Ибрам белән Лутның мал-туарлары һәм байлыклары шул кадәр күп булган. Чөнки алар бер җирдә сыйышып бергә яши алмаганнар. Шуңа күрә Ибрам Лутка тәкъдим иткән: Көтүләребез белән сыйышманга күрә, миннән аерылып үзең теләгән якка кит. Лут бик уңдырышлы булган Сәдум шәһәр янындагы җирне сайлаган. Ул үз кешеләрен, мал-туарларын алып шунда күчкән. Ә ул сайлаган җирдә Сәдум шәһәренең халкы явыз һәм Аллаһы каршында бик гөнаһлы яшәгән. Алар абыйсы белән аерылышканнар. Ибрам Аллаһы әйткәнчә кәнгән җирендә яшәп калган. Аллаһы Ибрамга булай дигән: Тирә-якка кара. Син күргән бу җирне мин сиңа һәм нәселеңә мәңгегә биреп, аларны ком кебек күп итеп күбәйтәчәкмен. Ком бер тыгын саный алмаган кебек, токымыңны да беркем санап бәтере алмаячак. Аптырап Ибрам Аллаһыга әйткән: Хуҗам Раббым, син ул фатихаларыңны ничек бирерсең? Мин һаман баласыз ата, шуңа күрә миндә булган бөтен байлыгым минем баш хезмәтчемә калачак бит. Аллаһы аңа шулай дип җавап биргән: Юк, байлыгын хезмәтчеңә түгел, синнән туачак улыңа булачак. Күккә кара, булдыра алсаң, йолдызларны сана, нәселең дә күктәге йолдызлар кебек күп булачак. Ибрам Аллаһыга ышанган. Ходай аның ышануын күреп, аны изгелекле дип санаган. Аннары Аллаһы Ибрам белән килешү төзегәч, аның киләчәк нәселе турында булай дигән: Тик шуны бел, нәселең 400 ел чит илдә килмешәкләр булып яшәячәк. Аннары анда калыкта җәберлектә булырлар. Тик мин аларны, кол иткән халыкны, җәзага тартачакмын. Шул чакта нәселен зур байлыкларын алып, мин аларга бергән җиргә кайтырлар. Ә син тыныч һәм тирән картлыкта үләчәксең. Шулай итеп, Ходай бөек килешүе буенча, Ибрам Аллаһы сайлаган халкы Яһудияләрнең рух башлыгы булган.